чыгарылышын җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез һәм инде без бу минутларда зәңгәр экраннар каршына байлар сабасында гомер итүче Мулла Әхмәтов Мәүлид Мәхмүт улын чакырып калабыз. Байлар сабасында гомер итүче кадерле кешебез Мулла Әхмәтов Мәүлид Мәхмүт улына шушы көннәрдә 55 яшь тулды дип башлана безнең килгән котлау хатыбыз. Улым Мәүлидкә юбилее уңайнан изге теләкләремне җиткерәсем килә дип тә яза редакциябезгә юбилярның әнисе Нурзидә апа. Кадерлебез Мәүлид, без якыннарыңның изге теләкләрен кабул итеп алсаң идем. Сине чын күңелдән 55 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Син һәр барча туганыңа, янәшә тирәңдәге һәр кемгә һәрчак олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел, тугрылыклы кеше. Киләчәктә дә бу сыйфатларың дәвам итсен, бәхетеңә авырлыклар килмәсен. Аллаһы Тәгалә тарафыннан язылган гомереңне саулык, сәламәтлек белән иминлектә үткәрергә насыйп булсын. Килер көннәр, еллар да шатлык, куанычларга мул, һәр вакыт аяз һәм кояшлы булсын. Туганнарың, якыннарың янәшәсендә кайгы-хәсрәтләрсез үтсен идем. Пар канатың тәслимә белән иңне иңгә куеп, бер-берегезгә ныклы таяныч, ышанычлы терәк булып, балаларыгызның игелекләрен күреп, башкарган хезмәтеңнән тәм табып, һәр туган көнгә сөенеп, бергә-бергә гөрләшеп яшик. Ярдәмчел булганың өчен чиксез рәхмәт сиңа, улым. Бәхетле бул. Кадерлебез дип сиңа эндәшәбез, чын күңелдән, ихлас йөрәктән. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, кабул булсын бөтен теләкләр. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, якыннарың булыйк гел бергә. Күңел җылың белән яшәү дәрте сүрелмәсен иде гомергә. Котлы булсын синең туган көнең, чәчәк атсын гомер гөлләрең. Чиксез бәхет белән кайгы күрми, рәхәт үтсен алгы көннәрең. Тормыш юлың һәрчак балкып торсын, нурлы булсын синең күңелләр. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерләр. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарның исеменнән әниең Нурзидә диелә әлеге котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр Мулла Әхмәтов Мәүлид Мәхмүт улы, чын күңелдән сезне юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Якыннарыгыз теләге сезне гелдә озатып йөрсен. Сәламәтлек, тигезлек һәм балалар игелеге насыйп итсен Ходай үзегезгә. Ә хәзер инде җырлы бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Мәхәббәтле яшәр өчен ул син түзем генә. Бер-беребезнең кадерен белик, яшәү бит мизгел генә. Сабырлыклар, түземлекләр кешене бизи генә. Яшик әле җырлый, гомерләр мизгел генә. Sabırlıklar, düzümlükler peşine bizi gene. Yaşıgalı, jarlı, ömürler mizgili gene. Ömür yamağı şırnala sizelmide. Niksun əli bu ömürler mizgil gene. Sabırlıklar, düzümlükler kişine bizi gene. Yaşık eli jarlı, ömürler mizgil gene. Sabırlıklar, düzümlükler kişine bizi gene. Yaşık eli jarlı, ömürler mizgil gene. Sağış kaygıların her kim bile bit üzegine. Mehabetle utsun ömürler mizgil gene. Sabırlıklar, düzümlükler kişine bizi gene. Yaşıgalı, jarlı, ömürler mizgil gene. Sağ
düzümlükler kışını bizigine yaşigalı jırlı kıbrılar mizgiligine sabrlıklar düzümlükler kışını bizigine yaşigalı jırlı kıbrılar mizgiligine yaşigalı jırlı kıbrılar mizgiligine. Hürmetli televizor qarawçılar, jırlı bulak tapşırığına sizden de kutlaw hatlary kütüp kalabız. Yakınlarıгызны birgelep süýündirek, olar üçün motor жылы işterekdägi kutlaw hatlaryňyzy ýollagys, motor jırlaryny birgelep zänger ekranlar oşa garyp hem tыңlyk. Bugünkü inde bizning şigarylışybız oxyryna ýakynlaşyp kelem. Sizge köňürli ýollar tilep, sogullaşabys.